16 июньдә Күгәрсен районында Мұрадымдың Моңлы хазинаһы дип исемләнгән 5-нче асык район халык иҗады фестивале үтте. Был Йырмың байрамы үзебезнең райондашларга гына түгел, бөтә республиканан килүче талантларга үз ишекләрен ачты. Халкыбызның традицияларын, гөреф-гадәтләрен хаклап калуга юнәлтелгән сарала быел Күгәрсен, Әбиялил, Хайбулла, Гиянсура, Федоров районнарынан бөтәһе 400-дән ашу кеше катнашты. Был фестиваль сиктәрендә Халид Мусин призына гармунда, тальянда, баянда уйнаусылар, Вилдан Юмагужин исемендәге призга Курайда уйнаусылар, Фатима Кәримова призына халык йырдарын башкарусылар, Рәмил Хөснуллин исемендәге призга халык музыка коралдары эшләүселәр конкурслары узды. Был мәртәбәле сарала шулай ук ук ату буенча осталык дәресләре оештырылды. Теләге булган һәр кем ук тотып үзенең көсен һынап карый алды. Ошы фестивальдың үтүе безнең районда, республикала бик әһәмияте бик зур дип әйтермен, чөнки башкорт халык йырын, башкорт музыка коралдарын хаклап, матур итеп киләсәк буынга yetkirib калуы ошы фестивальдың максаты. Шугала мин безнең оештыручыларга, безнең район хакимияте башлыгына бик зур рәхмәтләремне белдерермен. Тагыла безнең райондагы данлыклы кешеләр Халид Мусин, Вилдан Юмагужин, Фатима Кәримова, Рәмил Хөснуллиндың исемнәрен онытмай яшь буынга yetkirүлә бик шуга бик мин шатмын. Мұрадымдың Моңлы хазинаһы халык иҗады фестивале сиктәрендә Фатима Кәримова призына халык йырдарын башкарусылар конкурсы үтә бит инде. Менә Фатима Кәримова менән һез якындан таныш булганһыгыз. Уның хакында бер-ике авыз һүз әйтеп үтәгез инде. Уның хакында күпме һөйләһәң дә әз булыр. Мин уның менән тәүге танышуым без Бекбулат башлангыч мәктәбенән Мурак мәктәбенә укырга килгәч 5нче класста, улар 10нчы класста укып йөрүне сәхнәлә тавышын ишеттем. Ул Вагыйдилкәй дигән җирдә шул тиклем матур итеп йырланы, шул тиклем күңелгә ятты шул. Гомер буена шуны кабаттан ишетәмен итеп йөри торган идем. Азактан инде улның оештыру һәләте көчле булгандыр. Мәктәптә ул вожатый булып эшләне. Районда радио үз ел асылгас 60нчы елларда. Безне шул радио үз елга апарып концертлар куйдырып йөритә торгайны. Мин хәтерләйм, онда мин бас әрі өмөгөлсүм идәндәре бөгөлһен, баса белмәй баскандарның үзәктәре өзелһен дип йырлаганымда. Онда ул вакытта авыл халкы өчен радио ятнәмә, авылга кайтһам Йырсыгызым айткан дип яратып китәләр ине. Халык йырын бик матур итеп йырлай торган халык йырдарында, эстрада йырларында халык йырын үстерү бик кирәк. Чөнки ул тиз генә bir yırlap, ikincisiga sahnaga sig'ib yırlap, уңышка өлгәшә торган нәмә түгел. Халык йырын өйрәнер өчен күп тапкырлар тыңларга кирәк, ишетергә кирәк, йырлап карарга кирәк, ниндәйдер сәхнәләрдә катнашырга кирәк. Шуннан гына ул елдар үткәс кенә күңелгә килеп инә.
Tüpünlerim yarısı tügülmüş, şoför, vadiytel bulup işlerim, gımır vakı kötüğünde götürüyor tura geldik, alkızda yaşagaz. Birinci tapkır men Başkurt halk yerin yerlap başlamamda Salavat İdbayev degen İslam Ufala yürüp merhum buldu, onun ağa Zakariya degen bir bana yerinde işkisi ol yerlay turgayna. Men şunun tubuğuna oturtup alıp, aldına oturtup Başkurt halk yerden yerlap, şunan öğrendim tüy seplayım mende. Ol atayım tayhala, koy baza ulay tügül, balanın yüreğinde var, eyda yerlahan tip ol. Şol men yine kigen kötü bala turgaynım. Şol Başkurt halk yerden gel şunun yerlap öğrendim mende. Şunun gitti nida armiyala hizmet kanda yigitlerge Başkurt halk yerden yerlap öğretir turgayna gende. Şunun özüm hobbiminin yerlap prosta. Şunun ehemmiyeti etigenden bunu koronavirüs zahmetinin en kışlı vakitinde Kömürtau'da ağırıp yattım nagitip dıkhatini gimnastika işlerge garamat degen vakitte men ona meyişkegini alıp karak gitip yaylap Başkurt halk yerden huda turgaynım. Şuna dıkhatili gimnastika işlerge kelgen vrach dibeteyim ne şol keldiler eyde dıkhatili gimnastika işlerge koştular deyim. Men alla özüm işlep berýärmi, nişe işlerge gitti. Metem mana şurada Başkurt halk yerden nerlay degem. Hediga dıkhatili gimnastika karakmay Başkurt halk yer en aýbat en tege faydalı gimnastika dip uçulaytıp aytdy. Şuna men ol zahmetden tege Başkurt halk yerleri, Başkurt halk yeri arkasında terilip çıktım dip esepleýim. Yaşlıların tabınında kumel asap etmeye, yaşlıların tabınında kumel asap etmeye. Muradımdың Мұңлы Хазинаһы фестивалі халық музыка құралдарында ойнауды пропагандалау, уларды эшләүсе осталарга ярдәм итү, яшь буында халық музыка құралдарына кызыксыну уятуга кайтып кала. Бунан тыш, был йырның байрамы салгысылар ярышы, минлек бәйләү, сәскәнән таждар үрү, урман ашы кебек ижади ярыштарды үдесенә ала. Менә шы яйләүгә, шундый матур фестивальгә сыктык. Элек борындан безнең аты-нәйләр, Рәсәйләтайдар, шулай яйләүләрдә булгандар. Минникләр бәйләгәннәр, төрле үләннәр, сәйләрдән искәннәр бит инде. Картуфларда ла күмеп менә шундый ялан ашлары менән бер-берен һыйлашып, матур юллар үткәргәннәр. Менә без дә шул борынгы юлларда кабатлап, иткә төшереп, шундый матур фестивальдә катнашырга сыктык. Һәм үзебезне бик шат тоябыз. Һәр вакыт елда күрәһе килә шундый борынгы юллар менән фестивальгә сыгып булды. Бик күңелле, бик матур. Елдашлар килеп торһын, илләребез тыныс булһын. Именлеккә яшәргә булһын, Алла бирде. Яйләүдә программаһы фестивальдың иң мауыктыргы сөлеше һанала тиһәк, хата булмас. Борын-борындан килгән атай-олатайларыбызның яшәеше, көн күреше, әсәй-өләсәйләребезнең усакта аш бешереү, шифалы үләндәрне кушып, сәй яһау традициялары ошо күркәм сарала сагылыш таба. Конкурс йомгактары буенча һәр катнашучыга приздар һәм почет грамоталары, рәхмәт хаттары тапшырылды. Фестивальдың Рәмил Хөснуллин исемендәге призга халык музыка коралдары эшләүчеләр конкурсында гран-прины Урал Хөснуллин яуланы. Халид Мусин призына гармонда уйнаучылар арасында гран-прига Хайбулла районынан килүче Венер Салаватов лайык дип табылды. Мындай конкурслар керек инде әлбәттә. Ул безнең Башкорттан күтәрә культураның инструмент монда, нимәме, гармондамы, комбатла, йырсылар, курайсылар, бик һәйбәт конкурс. Ешрак булып торган ондай конкурслар инде. Шуга мен бик шатмын. Былтырдагы быел Аллаһка шөкер гран-при алынды инде. Зур рәхмәт оештыручыларга.
бүтәһенә Күгәрсен районына зур рәхмәтем. Фатима Кәримова призына халық йырдарын башкарусылар арасында Федоров районынан Айнур Субханғолов, Билдан Юмагужин исемендәге призга Урайда уйнаусылар арасында Янсура районынан килүсе Рушан Кадырбаев гран-при яулана. Бүгінгі бәйгенен бигерәк тә кинәнеп, бүркет кебек осаядып кайтырга сығырбы динде Алла берһә, сөнки бұл бәйгелә икенче тапкыр катнашам. Былтыргы бәйгеһендә килеп Фатима Кәрим исемендәге йыр конкурсында икенче урынга лайык булгайным. Быел инде гран-прига лайык булдым. Бик шатмын, канәгатьмен үземнең сыгышым менән һәм дә жюриның багасы менән. Рәхмәт. Теләктәр әйтер инегез. Киләсәктәге катнашкан йырчыларга килеп, күбрәк халык йырларын өйрәнһеннәр, йөренә yetkirib, yerine düşünüp hem de indi uңуштар hem de indi өзүнө ышанычлуу болсундар. Өзүнүн ышаныч болуп, ошондой лайыклы исим дипломдарга лайык болам. Конкурста йылда катнашам, вакыт булуга карамастан йылда катнашып турам. Миңа окшай конкурсаттарга нимә теләр идем. Артабанда заниматься итәргә, үзеңнең өстеңдә эшләргә, безнең мәдәниятебез яшәвен, үзебез яшәйек, Башкортстаныбыз яшәһен.